Кая гына гомер итсәк тә, һәммәбезнең үз тормыш казаны бар. Ерактагы якын кардәшләр, якындагы кызыклы шәхесләр, күрнекле кешеләр, танылган һәм танылмаган талантлар. Очрашып күрешәбез, сөйләшеп серләшәбез, шаярып көлешәбез. Без һәр вакыт куйда, күп вакыт юлда. Кузгалдыкмы? Киттек әйдә. Казаным, казаным, жер йөзендә синнән матуррак шәһәрләр тубалар, мин беләм Рим, Парижларданы. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине минем казаным. Тик күңелем аларның берсенә генә дә алыштырма сине. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар. Күптән биргән вәгъдәләрне үтәп, игътибарыгызга татарның күркәм җырчысы, дөнья күләм танылган талант иясе Ринат Ибрагимовның якыннары белән яңа ел алдыннан оештырылган матур очрашуның тулы телевизион версиясын тәкъдим итәбез. Тылсым иясе Кыш бабай һәм аның ярдәмчел оныгы Кар кыз янәшәсендә бу юлысы әниләр һәм бәбиләр хакындагы әңгәмәләрдә кузгалтылар. Бар заманнар өчен актуаль отцы и дети, ягъни әтиләр һәм балалар хакындагы мәсьәләләр дә күтәрелер бераз. Җырлы моңлы бүгенге көн һәм җылы, җырлы биюле истәлек хатирәләр дә көтә үзегезне. Кадерле дустыгә, мин синең җимешең, куелып гөл бакча, назлы җил сулашы. Ринат, менә әниләр турында шундый матур җыр күп еллар башкарып киләсең. Репертуарыңда әтиләр турында бармы җырлар? Әти турында җырым юк шул. Син бит инде 8 бала әтисе, шуңа күрә әтиләр турында бер җыр кирәк. Ярый, минем алда минем теләчәк бар. Әле әти булырга тагын да авыр түгелме? Алла бирсен. Ул бик бәхетле. Балалар күбрәк булса, тагын мин тагын да бәхетле булам кеше. Исегезгә төшерәм. Яңа гасыр каналы җир шарына аяк баскан яңа ел алдыннан йолдызлы героебыз гаиләсенә үз Кыш бабае һәм бүләкләр белән килгән иде бу юлысы. Яныма мин бергәләп күңеллерәк булыр дип җыр биюне үз иткән Кар кызын да чакырдым. Татар Дед Морозы һәм Снегурочкасы Мәскәүдә. Йолдызлы гаиләдә кунакта кыскасы. Алы гөлләр сибегез безнең юлга, иделең иртәнге җилләре, мәңгегә гомергә истә калсын Казанның кадерле җилләре, мәңгегә гомергә истә калсын Казанның кадерле җилләре. Казанның матур кишләрен искә ала, Мәскәү кишләренә дә килеп кердек бит. Син беләсеңме, без бит мәшһүр Ибраһимовлар йортында хәзер. Чынмы? Әйе. Нинди улы сөенеч. Һәм беләсеңме, кызым, мин сиңа моны стрит кирәккән, әйтмәгән идем, сер калсын дигән идем. Монда безне балалар үзләренең музыкаль бүләкләре белән көтеп торалар. Мин аларга бер капчык менә мондыйларын әзерләдем. Ай, Мартта син бабай. Киттек әле. Киттек әле. Күргәнсезләр. Ularning әллә куяннар да бар иде. Куянның исеме кем була инде? Куян Элис. Кошты бу кадәр искиткеч исемне. Асылбикә. Асылбикәнең куяны бит ул.
Ярар куяннан калан инде. Уңышларыгыз бар, сөйләгезләребезгә әйдәгез һәммәгез. Sizlerde uğuşlarımız var. Караны мин тегендә әллә бәлеш тә күрәм инде. Bilirsiniz mi? Bu bütünüsü de yaratatırgan belliş, babak belişi bu. Mine hazır, Allah bir sabzanı aşıyız rəxətlenip. Eydi. Мин сезгә менә монда бер капчык бүләкләр алып килдем. Oy balalar. Әмма бу бүләкләрне алыр өчен көч түгергә туры киләчәк. İşte balına kereğiniz var mı? Әлбәттә. Oy. Алар миңа телефоннан әйткәннәр инде музыкаль бүләкләр әзерләп Ой, куйдык. без яратабыз инде музыкаль бүләкләр. Әнә шулай кунакчыл гаиләдә бар да шатланган арада Ринат Ибрагимовның Асылбикә кызы очрашу башлаганчы ук шаккаттырырга да өлгерде үземне. Асылбикә, ул туды минем әни туган көндә, бер көндә. Onlara benim annenin ismini verdik Asılbikə. Альберт абый, Вакыллы, мен бит сезне таныдым. ничек инде каян? Күзләрегездән, тавышыгыздан. Мы ведь телевизор смотрим. А также я слышала, как вы с мамой по телефону разговаривали. Ай-яй-яй-яй. Ey akıllım, әйдә бу безнең синең белән сер булып калсын. Калганнарга әйтмә бу хакта. Ышансынып калсыннар алар яңа ел әкиятенә. Сөйләштекме? Әйдә. Алда барда Асылбикә белән без сүз куешканча, кул бирешкәнчә барды. Biz Осечек кеше кралла. Кечкенә Мәрьям биккә үк алып менеп китте үземне. Казаннан килгән, кар буранны яңа гына самолет тәрәзәсеннән күргән, аның күзлегеннән караганда чын әкияттән килгән кыш бабасын дию. Карагыз әле, бу сезнең мунчамымынсы? Менә күренеп тора әнә. Яшен төбәсе. Төбәсе. Гади генә мунча түгел бит әле ул минем ишеткәнемчә. Анда бу мунчада без монда баланы таптык. Мин үзем Тинче балабыз. кызым Мәрьямне мин үзем каршы алдым аны. Көндекне дә кистем үзем. Мәрьямне бөтен халык белә, аны да христианлар да беләләр. Пәйгамбәр Иса, әнисе булган Мәрьям. Зур үскәнсең бит инде әле. Комната игрушек. Ага, курчаклар монда, аңладык. Тагы нәрсәндә сезнең анда кая? Тут игрушки. Монда да уенчыклар. Тут игрушки гардеробной. Это мамина комната, я сплю. Это чечёнок, это то, это еще один. Ага, бу ни бу кайсы? Ай-яй-яй, монда кемнәр бар? Кыз, кыды. Һәм монда нәрсә? Пианино. Шулаймы, кызым? Һәм уйнап җибәрәсең, шулаймы? Кызым, кара әле син монда зайчик дип язганмысың бу ноталар китабына? Я не пою, но могу играть. Әйдә, уйнап күрсәт алайса. Кыз, бабай, у меня есть песня «Новый год». Әйдә әле, кызым, уйнап җырлап күрсәт әле. Подарки несет. Кто несет, кызым? Дима, кыш бабай. Молодец, молодец, кызым. Шул хатыма туры иттереп әзерләнгәнсең. Менә сиңа бүләк Казаннан. Бар апайыңны шакыр. Молодец, Дәүс, бар. Җигер, биги. Ай-яй-яй. Пианино дигән. Кыш бабай, кыш бабай. Ой, минем тагы кызым килгән монда. Әйдә әле, кызым, син нинди бүләк әзерләдең безгә күрсәт әле. Икенче кыз Мәккәдән кайткач
Ул безнең туды. Анара Айша бирдек. Айша ул пәйгамбәрнең хатын яшь хатын булган исемен Айша. Kız baba, менә музыкаль бүләк 10 трата. Әйдәле кызым, әйдәле. Hazır. Last Christmas. Ay, матур исем. Last Christmas, I gave you my heart, but the very next day, you gave me away. İngilizce җырладымы кызым? Әйе. Әйдәле уйнап та күрсәт әле шуны. Кызым, бу Ибрагимовлар гаиләсендә бөтен музыкантлар һәм артистлар җыелган ахыры. Бик матур уйныйсың да, җырлыйсың да, менә сиңа да Казаннан килгән бүләк, кызым. Рәхмәт, кыз бабай, рәхмәт. Я, кызым, син нәрсәләр әзерләдең безгә? Кыз бабай, бу кулел инструменты, Гавай музыкасы башкарам. Әйдәле. Мин маленькая елочка уйным. Әйдәле, кызым, әйдәле уйнап күрсәт әле гитарада маленький елочканы. Маленькие елочки холодной зимой, из лесу елочку взяли мы домой. Кызым, бу бит бик яраткан җырым минем. Бик яраткан җырым. Син аны инде үзеңнең энекәш сеңнекәшләреңә дә бик еш башкарасыңдыр, шулай бит? Шулай. Карале, син бит бу гаиләдә иң зур бала. Тыңлыйлармы соң үзләреңне энекәш сеңнекәшләрең? Әзрәк. Аллам. Карале, син бит менә тагын әтиеңнең репертуарыннан да бер җырны инде җырлыйбыз дигән. Нинди җыр башкарга телисең безгә? Королева красоты. Әйдәле. По переулкам бродит лето, солнце льется прямо с крыш. В потоке солнечного света у киоска ты стоишь. Блестят обложками журналы, на них с восторгом смотришь ты. Ты в журнале увидала королеву красоты. А я одной тобой любуюсь, и сама не знаешь ты, что красотой затмишь любую королеву красоты. И я иду к тебе навстречу, и я несу тебе цветы, как единственный на свете королеве красоты. С тобою связан навеки я, ты жизнь и счастье, любовь моя. Красавиц видел я немало, и в журналах, и в кино, но ни одна из них не стала лучше милой все равно. И даже сам я не заметил, как ты вошла в мои мечты. Ты милее всех на свете, королева красоты. Яшь чагым булса, кар кызы да бит менә монда түзмәде синең янга чыкты. Кара әле, кар кызы мин әйтәм. Шул хәтле матур башкарды. Әйдә без аңа бер бүләк бирик әле. Бер бүләк бирик әле менә без шу акыллы кызга. Бик зур рәхмәт. Менә мин хәзер уйлап торам, әллә инде әтисе үзенең кызына багышлап башкарган микән бу җырны? Чынлап королева красоты булып үсеп җиткән. Шулай. Карагыз әле. Сезнең бит гаиләдә тагын бер егет тә бар иде. Кем аның исеме? Альбертмы? Не, юг,
Атила? Атила. Нинди хикметли исем. Нинди хикметли Нәрсә исем? ата икән? Нәрсәне ата икән? Улым тугач, анар Атила бирдем. Шул мин тарих белән буенча шигырьләнәм, укыйм китапларны. Атила булган безнең беренче патша. Мен улымны үстерәм, батыр булып, потому что Атила ул батыр булды. Әйдә шакырыгар үзең биргә. Атила! Атила! Ай, монда патша кергән кебек булып киттем я Атила дигәч. Хәлләр ничек Атила? Яхшы. Син ничәнче класста укыйсың инде? Икенче сыйныфта. Ай Аллам. Син баянда уйныйсыңмы әле? Айе. Уйнап күрсәтәсеңме соң безгә кар кыз белән? Айе. Әйдәле. Кыш бабай, әппипә. Эй, молодец, Атила. Дәүс. Башка балаларыгызның исемнәре? Onlar Надежда и Вера, но алар минем хатын рус булган, беренче хатын. Алар исемнәр рус булган. Алар дагы яхшымагын әле. Ышаныч, тагын алдагы гаиләдә синең Султан бармы шул? Султан, но анара Султан бирде минем атинен абый булган. Абый түгел, энесе булган, Султан исеме. Ана карап, ана Султан исемен бирдем. Ая, Турцияда бар Ая София, ул араб телендә Святая дигән ул Ая. Әлбәттә, менә хәзер клипны, без төшергән клипны, анда катнашкан Марикарны, һәр минем улым Султан, һәр күрсәтәм сезгә. Әйдәле? Guarda che mare da questa notte senza te dovrò restare folle d'amore vorrei morire mentre la luna di lassù mi sta a guardare опустела без себя земля. Как мне несколько часов прожить, так же падает сорок листва, и куда-то все спешат такси, только пусто на земле сейчас без тебя, а ты летишь. И тебе дарят звезды свою нежность. Инде янә матур гаиләгә әйләнеп кайтсак, яңа ел алдыннан мондый очрашу көтелгәнчә биредәге һәммәсенең кәефләрен күтәрде. Тик кыш бабай киемнәрен салып аралашкан мәлләрдә генә балалар күрмәгән арада без өлкәннәр белән моңаеп алырга да өлгердек. Якындагы үткәннәрне искә төшереп. Көтелмәгән хәл булды. Ринат кайтып керде репетициядан, бер дигән иттереп менде второй этажга. Әби ашарга бармы дип сорадым, әйтәм, бар дидем. Өйләрендә нитмәде, алышынып кермәде өсләрен. Обычно шулай иттерәдер, алышынып керәдер. Керде дә, бар дидем, креслога гына куйды да әйберләрен, утырды ашарга. Бер дигән. Йомырка пешергән, кашалар пешергән, помидорлар кисеп куйдык. Бер йомырка ашады, и бер кисәк помидор ашады. Мин җылыттым да бытканы калак алырга киттем. Калак алырга китеп, борылып та киләлмәдем. Бабаем кычкыра, кияүнең башы асылып төшә башлады дип. Килеп төшә башлады дип. Мин уже шул арада әйләнеп килдем дә, уже Ринатыбызның уже все бернинди сүзе дә юк. Күзем дә йомды, бер нәрсә дә эшләмәде дә. Без аны тиз генә идәнгә кереңнә төшердек.
Мин тотындым аның булай иттереп күкрәгеннән качать итергән иттереп булай иттереп. Ашыгыш ярдәм чакырттык. Ашыгыш ярдәм чакырттык. Әйе, мин качать иттем дә иттем. Булдырылган хәтле, үзем җылыйм, үзем кияү күзегезне ачыгыз әле, берәр нәрсә әйтегез әле дип. Көтәм бит инде барыбыз да күз ачылган. Үзебез югыйсәң урындыкта ук күрдек инде аны уже була алмас икәнен инде. Света өйдә ел көнне балаларны алып киткән читтә. Домодедово ягында еракта. Менә шулай иттереп, Ринатыбыз югалттык без аны. Кем җиткерде Светланага менә бу хәбәрне? Без инде. Телефоннан әйттегез маңа. Без әле аларга ныклап әйтмәдек. Без ныклап үлде дип әйтмәдек Светага. Авырлыкны тойдыгызмы шушы ярты ел эчендә? Ярты ел үтте. Без аны үлде дип йөрәктә саклый алмыйбыз үлде дип, дөресен әйткәндә. Безгә ул һаманда кайтып керерсеңә, мин ул һәрвакыт астан кычкырыр, теге йомыркага нигә керәләр гаражга. Әби хәлләрегез ничек дип, мин дә һаманда көтәм әле аны шулай кычкырганын беләсезме? Ул бит ышанып булмый. Телевизордан көне-төне баштагы вакытта бит инде гел күп күрсәттеләр. Көне-төне күрсәттеләр, шуңа күрә ышанып булмый, телевизордан күрсәтеп торалар. Ышанасы да килмәй. Ышанмасаң йөрәктә тынычланыр. Ярар, Алла бирсә, Аллаһ Тәгалә алдагы көннәребездә бәхет, шатлыклар булырга язсын, бүтән андый кайгылар әле генә тиз генә килмәсен безгә дибез инде. Балалар безнең бит әле 4 бала бит. Әле 6нчы класста гына укыйлар, аларны безгә бөтенебезгә бергә үстерергә кирәк, шейтергә кирәк. Әле аларны олы уку йортларында укытырга кирәк. Алла бирсә, биргән булса, Алла теләсә, ярып чыгарбыз дип уйлыйбыз. Берегезгә дә, сезгә дә, сезнең семьяларыгызга да без күргән кайгыларны күрергә язмасын. Вакытлы, вакытсыз дип әйтәсем килә. Әйе, язмыш дигәннәре нинди генә киртә-сикертәләр уйлап чыгармасын, тормыш дәвам итә. Һәм без аңарга кулыбыздан килгәнчә матур төсләр кертергә, кирәгенчә ялкынлы һәм ягымлы кичерешләр өстәргә, яшәешебезне һичшиксез тауфиклы эшләр белән бизәргә омтылырга тиешләр, миңа калса. Якты киләчәккә ышанычны һич кайчан югалтырга ярамый дуслар. Әнә шундый игелекле теләкләрдә саубуллаштык без Ибраһимовлар гаиләсе белән дә. Түземлек аларга һәм Ходай ярдәменнән ташламасын. Игелекле эш гамәлләргә сусаган җирдәгеләр дә онытмасыннар иде үзләрен. Монда инде әтисе белән, абыйсы белән бергә Ринат намында. Не беләм, Мәрьямгә ошаган. Биредә безнең дә бәхетле гаиләле күрәбез шулай. Бу ничә еллык төшергән икән менә фото? Бу 21-нче ел. Күптән түгел. Күптән түгел. Монда Мәрьямгә 1-4 яшь бардыр. Шушы урында мин дә тамашачы дусларым бүгенгә сезнең белән дә хушлашып торам. Озакка түгел, бик тиздән кызыклы һәм күркәм, тауфиклы һәм уңган, шаян һәм булдыклы геройларыбыз белән очрашканга, чираттагы җырлы моңлы, серләр һәм ачышлар тулы, күп вакытта мавыктыргыч, елмаерга һәм чын күңелдән көлергә дә тартып торган, кайчагында җитди итеп уйланырга мәҗбүр иткән, ягымлы да, ялкынлы да бүгенгедәй очрашуларга кадәр. Среди миров, среди светил, не сбиться мне с пути земного. Я пел, как пел, я жил, как жил, но этот путь пройду я снова. Проходят дни, бегут года, но до сих пор я твердо верю, что этот путь в кромешной мгле уходит в небо. Когда пробьет мой звездный час, ты улыбнись последний раз, разлей мой пепел по земле, люби,
народный артист РСФСР Ренат Ибрагимов.